Исәнмесез, саламатсыз дуслар. Без тагын бер чыгарылышны башлыйбыз һәм кунакта күпләр белгән, яраткан яшь башкаручы Гөлназ Баталова. Гөлназ, сәлам. Сәлам, Назлагөл. Гөлназ, ну син узган атының ньюсмейкеры дип әйтә алам мин, чөнки Золото Геленджика бу турда бөтенесе дә белделәр, ишеттеләр һәм бөтенесе бу турда сөйләделәр. Ничек синең тәэсирләрең проекттан соң? Бу бик көтелмәгән җиңү, чынлап та. Һәм бу җиңү минем тормышымны үзгәртте дип әйтергә мөмкин дип. Дусларың күбәйде, кумирларың күбәйде. Әйе. Синең белән кайдыр барырга теләүчеләр күбәйде. Күбәйде, әйе. Яисә синең алып баруыңны теләүчеләр күбәйгәннәрдер. Алып барам. Әйе. Әйе. Бармы андый кешеләр? Бар, әйе. Әйдә, тәртип буенча, кайда, кайчан булды съемкалар? Съемкалар Геленджикта узды. Әлбәттә, август айында бүтән август айында бүтән чыгарышлар төшерелде. Һәм минем съемочный көнем 1 сентябрьдә булды. Һәм ул уже азагы көннәрдә узды, 14-нче съемочный день. Бер көн дәвамында барды инде. Әйе. Ничек булды? Менә син килдең Геленджикка, кемнәр сине каршы алдылар, кемнәр белән аралаштың син? Мөгаен контрактка кул куйгансыңдыр, шулай бит? Контракт уже съемочный площадкада без төзедек, кул куйдык. Катнашучылар, ягъни үзләре килгәннәр. Шулай дип әйтергә була. Әйе, катнашучылар үзләре килгәннәр, кемгә тәкъдим иткәннәр, кем кастинг узды. Мин әлбәттә кастинг уздым. Бу бик популяр сорау. Миңа ничек син аңа шул проектка эләктең дип. Әйе, бу турыда син инде язып чыккан идең, мин хәтерләмәм, ВКонтактеда күреп, заявка калдырып, кастинг аша эләккәнеңне. Кемгә беренче булып хәбәр иттең менә шушында эләгүеңне? Эләгүемне? Яисә гомумән әйтмәдең? Эләгүемне әлбәттә минем якыннарым белде, әнием белде. Җиңүемне әлбәттә беркемгә дә әйтмәдем. Ну ничек инде кара син кайтып төшәсең, син үзеңдә Әлбәттә әнием генә белде һәм иң якыннарым. Аларга әйттем, әмма бик күп кеше түгел ул. Чөнки минем әлбәттә контракт булды ТНТ белән. Һәм ул бар. Так что күп әйтмим. Ул әлеге алтын слитыгы кая саклана? Һәм гомумән бармы ул? Алтын слиток ТНТ каналында саклана хәзерге вакытта. Бу нәрсәне аңлата? Чөнки ул слиток ул бар, ләкин безгә ул слиток булып түгел, акчалата, әйе. Бирәләр ала берсә. Хәзер минем чыгарылыш әле генә чыкты. Һәм шуңа күрә бу процесс выплаты башланды. Без договорлар төзибез, куям, менә шулай. Сумлап әйткәндә күпме чыга инде бу? Күп. Сумлап әйтергә. Әйе, әлбәттә. 2 миллион 300 мең. Ягъни Золото Геленджика белән барысы да аңлашылды. Белүемчә, син бит әле тагын бер кастингта катнашкан идең. Универ сериалында. Күптән булган инде уже бу ГИТИСта 2-нче класста, икенче курста укыганда ул шул вакытта булган. Әлбәттә ТНТ белән мин шул көннәрдә таныштым дип әйтергә мөмкин. Әмма төп рольне мин алмадым. Чөнки мин аңлаучы, димәк, синең хәзер танышларың бар, әйеме? Танышларым бар әйтергә дип мөмкин түгел дип уйлыйм, чөнки мин күп кастинг уздым, күп пробаларда булдым. Ул барысы минем танышларым дип әйтергә мөмкин түгел. Но универда син бит соңгы этапка кадәр барып җиткәнсең. Әйе, күп этаплар уздым, әлбәттә. Һәм әмма анда бик күп кеше булды. Һәм бик күп ел элек бу вакыйга булды. Һәм менә шулай кастингта катнашып йөрүчеләр өчен әйдә синең лайфхак буларак бер 3 киңәш. Быть собой. Я всегда думала, что если роль, и там по роли нужна такая строгая, я так, как вот нет. Важно быть собой. И я это поняла прям четко. Потому что все мои победы, они вот были тогда, все мои успехи, когда я была собой.
Когда я не старалась быть кем-то, не надевала какие-то маски или амплуа, так, роль такая, значит, мне нужно даже одеться вот так, чтобы они точно меня взяли. Нет, надо быть собой. И вот даже этот кастинг, который прошла на «Золотой Геленджика», я не старалась. Я даже говорила, ну, чем вы отличаетесь? Да ничем не отличаюсь. Да не знаю. Я просто веселая, со мной весело. Я вам и спеть, и станцевать смогу, я шучу хорошо. Я не знаю. А на что вы пойдете ради победы? Говорю, это надо думать, это надо смотреть. Вы мне предложите, я посмотрю. И что предложили? Были варианты какие-то? Нәрсе тәкъдим иттеләр? Ничего такого. Ну, на что вы готовы? Вот по головам, я говорю, нет. Мне надо видеть, надо понимать, что я девушка. Надо понимать, что я девушка все-таки такой восточной национальности, у меня есть свои принципы. Но при всем при этом я смелая и целеустремленная, мне надо видеть, я говорю, поэтому я не знаю, давайте я посмотрю. Если не будет каких-то противоречий, я, конечно, буду стараться там до конца, там, побеждать, все такое. Но если возникнут противоречия, я даже думать не стану, я развернусь и уеду. Күп кешедә шундый фикер яши, нәсендидер танылган телепроектка эләгер өчен акча кирәк, яисә танышлар дип. Менә син бу фикер белән килешәсеңме? Юк. Белмим. От многих слышала подобные мысли. И в свое время, когда была на телепроекте «Голос» второго сезона, тоже мне ничего такого не было, правда, я сама проходила как-то, но слышала, что кому-то что-то якобы предлагали, я не знаю. У меня никогда такого не было. И на «Золотой Геленджика» тоже мои многие друзья говорят, я всегда думала, что подобное шоу это разводилово чистой воды, что не бывает такого. Но оказывается, бывает. Оказывается, бывает, правда. Вот я пример, живой пример вам. Гүлназ, син бит ямле кызы, син бит сольный вокалистка, син популяр башкаручы, продюсерлык эше, ушундай зур жаваплылык, ушуны кадәрле күп мәшәкать, нәрсәгә бу сиңа? Нәрсәгә? Әйе. Мин бусыз яши алмыйм, потому что. Әйтәм, менә продюсерлык эше белән җырчы булу нәрсә белән аерыла? Бу ике төрле эш, әлбәттә. Җырчы булу ул бер эш, ул бер рәхәтлек. Продюсер булу бу икенче төрле. Һәм мин үземне продюсер дип әйтергә мөмкин түгел дип уйлыйм әлеге вакытта, чөнки мин өйрәнәм генә, тырышам гына. Тырышам гына. Бу чынлап та. Мин руководитель, җитәкче булырга өйрәнәм кызлар белән. Һәм менә бүгенге көнгә күп кешеләр, күп артистлар да әйтәләр миңа бик матур сүзләр, син дөрес юлда дип. Чөнки менә кичә генә гала-концерт Яңа Йолдыз проектын узды һәм минем Юки төркеме, минем проекттан анда катнашкан һәм очень громко заявили о себе. Чынлап та бик зур үсеш бу проектта булды һәм кичә бөтен кешеләр аны күрде һәм билгеләп алдылар аны. Юкиның без ошолай ук чыгышларын карадык. Әйдә, беләсеңме, нәрсәгә тукталасым килә? Менә Юкиларның образларына килгәндә, аларның костюмнары, аларның кайдыр барганда юу чыгымнары, гомумән аларның укытучылары, менә шушы барлык финанс яклары синең өстендәме, яисә менә моны ничегрәк уйлыйсыз бу моментларны? Бу барысында минем өстемдә, әлбәттә. Кем белә ул аны шаккаталар, чөнки ничек спонсор эзләп әйтәләр, ничек, мин белмим, ничек ул ясала, как говорится. Аларның чыгышлары күпме тора корпоративта? 30 меңнән. 30 меңнән. Ну яхшы чыга, әгәр дә әйтик, айга 2 корпоратив. Син гомумән капланамы, син Юкида акча эшлисеңме, яисә юкмы? Әлеге вакытта мин Юкида акча эшлим дип әйтергә мөмкин түгел. Акча оборотта йөри, чөнки безнең офиста бар. Ул әлбәттә эшләребез бармы, юкмы, ул бар һәм ай саен анда түлисе бар, оборудование һәм администратор бездә бар, әлбәттә ул да зарплатада. Әйдә, хәзер камерага карап әйтәле безнең караучыларыбызга, ул сезнең төркемдә булган кыз, гафу исемен белмим. Сиңа ошаган кыз, синең сеңлең. Ул синең сеңлеңме, яисә юкмы? Һәр вакытта да бу турыда сорыйлар. Эльмира Шарипова.
сіз бұл қыз турында сөйлейсіз деп ойланам. Ол менің сіңілім түгел. Мен аны кастинг аша таптым. Ол бірінші қыз, кімді мен вообще таптым. Кастинг аша. Инстаграмда кастинг жасадым. Все. Гүлназ, мен хәтерлейм сені экраннар аша, мен хәтерлейм сені зур сәхнәләрдә, әйткәнемчә, ямлы төркеме, синең сольный карьераң һәм бер мизгел Гүлназ юк. Ну, юкка чыкты һәм хәзер акырынап тагын Гүлназ исеме ишетелә башлады. Гомумән синең перспективада бармы карьера, сольный карьера? Яисә инде төркем генәме? Әлбәттә бар, мин бер кайда китмәдем. Күп кеше мин Мәскәүдә яшим дип уйлана. Юк, мин Казанда яшим. Знаете, бывает такое, чтобы вот взять больший разбег, нужно сначала сделать небольшой шаг назад, чтобы взять больше разбег. Я это так ощущаю, по-другому я вам не могу ничего сказать. И это не было специально, это вот чисто по интуиции, по ощущениям. А так как я интуиции своей очень сильно доверяю, и вообще все, что в моей жизни происходит, это все по ощущениям. И победа на проекте, и там выбери нужный сейф, это все интуиция. И юки, создать, не создать, я отпустила, хоп, все сложилось. Ягъни ул моментта шулай кирәк иде. Ә менә хәзер алга таба. Алга таба, әлбәттә, мин планлаштырам яңа җырларымны чыгарырга, һәм планлаштырам Юки белән дуэт яздырырга. Чөнки без, ну, это будет как-то... Девочки заявили о себе очень красиво, очень ярко на проекте Майлдас. Я заявила очень классно о себе на ТНТ, и это как-то, ну, не знаю, это будет как-то символично, наверное, продолжить наш яркий совместный творческий путь. И начнем мы это с дуэта. Хәзер рубрика Гүлназ Батталова төрле ситуацияләргә кирип, үзенең җырын башкарачак. Киттек. Җаным, мин яратам сине. Яратып күреп туямам. Җан. Жаным, сен юғалма! Мен тартылам сиңа! Жаным, сен юғалма, мен тартылам сиңа. Яратып көріп туялмам. Иркелеп дил армам, мен тартылам сиңа. Ә бу җырның башка сүзләре дә бармы? Көреп туялмам. Надо другие смыслы. Ну да, мне кажется, әйдә бераз төрләндерик әле. Минем өчен тугансың кебек бу дөньяга. Мин яратам бер икебезнең юлыбыздыр. Давай, урамда пирожки сатып йөрисең. Жаным, сен юғалма, мин тартылам сиңа. Жаным, горячие, мин тартылам сиңа. Минем өчен тугансың кебек бу дөньяга. Мин яратам, мин синең өчен. Все. Гүлназ, шу шурында без синең белән саубуллашабыз. Гүлназ үз уңайыннан профессиональ актриса, җырчы, Күрдегенчә. Һәм яхшы кеше. Рәхмәт килгәнеңә. Рәхмәт, Назлы. Без сиңа тагын зур шундый уңышлар телибез һәм аңлавымча Татарстан, Казан күләмендә генә түгел, әлбәттә инде Россия күләмендә. Амин, шулай булсын. Рәхмәт.